Бик ягымлы иде безнең әти. Йомшак иде әйткән сүзләре. Яныбызда юк шул инде хәзер. Күптән сүнде якты йөзләре. Бәләкәшем кайткан дия иде, үсеп беткән кызын яратып. Килгәләгез диеп кала иде, чыккан чакта безне озатып. Хәтерләрдә генә калды инде. Иртә китте бигрәк, ашыкты. Кем уйлаган, һич тә көтмәгәндә ябыр диеп ачык ишекне. Еллар үтте, күпме сулар акты, әти киткәч кайтмас җирләргә. Сагынулар, әрне үкенечләрне сөйлим бары таңгы җилләргә. Дип башлаганнар, сагынулы хәтер хатын Иске Кулатка районы Яңа Зеница авылында гомер кичергән мәрхүмә милләттәшебез Богданов Мәхмүд Мубин улы истәлегенә багышланган хәтер хатын. 8 апрель көнне яраткан тормыш иптәшем Газизә тиебез һәм бабакаебызга 60 яшь тулыр иде. Бик көтеп торган юбилеен кызганычка каршы билгеләп үтә алмады. 2015 елның 29 ноябрендә көтмәгәндә мәңгелеккә хушлашып безне ятим итте. Дип башлаганнар язмаларын тормыш иптәше Фәвзия Мирзаяновна, Улюкаевлар гаиләсе, кызы Гөлнара, кияве Илдар, оныклары Айдар һәм Самир, Зимноровлар гаиләсе, кызы Гүзәлия, кияве Дамир, оныклары Илназ, Диляра һәм Аделина. Инде 6-нчы туган көнеңне без синнән башка гына уздырабыз. Син яраткан ризыкларны әзерләп, табын корасым килә. Һәр балалар кайткан вакытта сүзебез дәгел синең турында гына булды. Бергә яшәгән бәхетле көннәрне искә төшердек. Менә ишек ачылып китәр дә, елмаеп балкып син килеп керерсең төсле тоелды. Юк, бу бары хыял гына икәнен белсәк тә, син юклыкка һаман күңел ышанмый. Йорт тирәле узганда да синең алтын кулларың тезегән биналарга карыйм да күңел тула. Өметләр, хыяллар шәл-пәрәмә килеп җимерелә. Мәңгелеккә киттең бу дөньядан, күзләремнән яшьләр коела. Бергә үткән гомер юлларыбыз мизгел булып кына тоела. Сискәнеп уянып китәм кайчак, яннарымда синдер бар сыман. Көзге яңгыр бәрә тәрәзәгә, җилгә ачу итеп ярсыган. Ник уяндым инде, никләр генә кабат битәрлимен үземне. Татлы тешем дәвам итәр кебек, шытырдатып йомсам күземне. Юк шул инде, нинди кеше идең, дөнья бәһаләре торырлык. Калган гомерем синсез үтәр инде, салкын түшәк, кырыс чынбарлык. Түзем бул, син бит көчле диләр, ничек яшерим күңел тулуын. Мин тырышам инде, тик шулай да авыр икән көчле булуы. Энҗе карлар синең кабереңне мамык сыман төреп алалар. Бар дөньяны ап-пак төскә күмеп, явалар да карлар, явалар. Йөрәгемдә сыкры яралар, җаннарыма нинди дәва бар. Синең белән яшәгән гомер бер мизгел булган икән. Язмыш безне мәңгелеккә аерды. Үзең киттең, ләкин өйдә син бар әле. Аерылсак та миңа һаман син яр әле. Үзең киттең, ләкин яңгырап сүзең калды. Әйе, әтиебез безнең яныбызда булмаса да, өйдә әле аның сүзе бар. Ул өйрәткәннәр, биргән киңәшләр әле дә безнең белән. Әтиебез безгә әни белән бергә бу дөньяда бернинди бәягә дә сатып ала алмый торган дөрес тәрбияне, хезмәт сөюне, намуслы булуны, кешелеклелек сыйфатларын өйрәтеп калдырды. Яраткан әтиебез һәм әниебез аркасында гына без бүгенге көндә үзара дус яшибез, югалып калмадык. Һәр кайсыбыз үз тормыш юлын тапты. Моның өчен без аларга гомер буе бурычлы. Алла буйырса, бу дөньяда яшәү дәверендә Мәхмүд белән Фәвзия Богдановлар балалары дигән исемгә тап төшермичә яшәргә тырышырбыз. Инде шушы язманың азагында рәхмәт сүзләре дә әйтеп үтәсе килә. Әтиебез үлгәч кайгы уртаклашкан, ярдәм иткән барлык кешеләргә, авыл халкына, туганнарга, дусларга, барыгызга да бик рәхмәт. Инде әтиебезне соңгы юлга узатканда кешенең күплегенә шок катырлык иде. Әтиебезне хөрмәт итеп килгәнегез өчен аеруча рәхмәт. Ходай Тәгалә үзегезгә 1000 өлеше белән кайтарсын эшләгән яхшылыкларыгызны.
Яраткан әниебезгә зур сабырлыклар теләп калабыз. Без һаман синең яныңда. Сиңа терәк булырбыз, Алла боерса. Кадерле әтиебезнең урыны оҗмакта булсын иде. Сине бик тә яратабыз һәм юксынабыз, әти. Китә кеше, җаннар сызлап кала. Язмышка без бик зур үпкәдә. Ни аяныш, кирәклеләр китә. Кирәк алар, кирәк күктә дә. Исән булсаң, әти, хәлең сорап башың сыпар идем үрелеп. Шал шәшеңнең һәрбер теге сайын башым ияр идем мин элек. Исән булсаң, шүгеп яннарыңа киңәш сорар идем тагында. Кулларыңны битләремә куеп, үксеп елар идем яныңда. Исән булсаң, йөргән сукмагыңнан ятып үбәр идем эзләрен. Кылган һәрбер ялгыш гамәлемә гафу сорар идем тезләнеп. Исән бит син, әти, яшисең син, хыялымда, минем җанымда. Мөмкин булса әгәр, җырларымнан хәйкәл кояр идем мин сиңа. Фәвзия апаның һәм бала аныкларының тирән кайгысын уртаклашабыз. Мәрхүмә якташыбыз Мәхмүд Мубин улы Богдан фистәлегенә алда яңгыраган җырыбызда дуга булып бары бирешсен иде. Avbulaşmı gidev yaramıydı, ürettin bit üzün dişikte. Gittin etkey sıngı tapkır, күзді серпімәдің ишікітен. Her kişinin üz kaygısı jirde, tek meneki sıyme cihanıga. Dünyasının ötüsünde diysem, eti jitmi iken bu canıga. Eti jitmi iken bu canıga. Sinin diyem sinin tüsünü bulup, dübeteyim duramın ayıp. Sinin yokluk başına jirige oradı, ey yavrular bulmay durayım. Her kişinin üz kaygısı jirde, tek meneki sayım cihanıga. Dünyasının ötüsünde değilsem, eti jitmi iken bu canıga. Eti jitmi iken bu canıga. Sağış bilen dolu yürek sıkırıy, sınmay köngül bulmay kilişir. Seni yaratkan bolum yollarından, seni izlep kaytıp kilişir. Her kişinin üz kaygısı jirde, tek meneki sayım cihanıga. Dünyasının ötüsünde diysem, eti jitmi iken bu canıga. Eti jitmi iken bu canıga. Eti jitmi iken bu canıga.